Фәүзия Бәйрәмова тумышы белән Саба районы Сабай авылныкы, ләкин Теләчене дә ул туган ягы дип саный. Теләче һәм Саба һәрвакыт бердәм һәм бергә булды. Бу минем туган ягым. Сез минем якташларым дип башлады ул сүзен Олы Мәтәскә авылында узган укучылар белән очрашуда да. 5 декабрь көнне Фәүзия апага 65 яшь тулды. Туган якларга кайтуының сәбәбе юбилеенда якташлар белән очрашу һәм үзенең өр-яңа басылган Ана китабын тәкъдим итү. Аллаға шükür, татар мәктәпләре гөрләп эшләп тора, татар авыллары исән, мәчетләребез эшләп тора. Бигрәк тә менә мәктәпләрдән алган тәэсирем, татар балаларының булуы, татарча сөйләүне аңлаулары, сеңдереп утулары, аңлау гына түгел, һәм бу балалар әле мин сөйләгәннәрдән соң тагын да дәртләнеп китеп, бәлки үзләре дә яза башлар, бәлки уйлана башларлар. Аларның да милләт өчен, халкыбыз өчен нәрсәдер эшлиселәре килер. Менә минем фикерем шушылай. Чөнки мин һәрвакыт әйтәм, китап язган вакытта минем максатым әйтик, дөньяга татар халкын күрсәтү һәм күтәрү, татар милләтен күтәрү һәрвакыт. Ә инде менә кулына китап бирәм икән мин кешенең, мин аннан көтәм ул кешенең үзгәрүен. Минем китабымны укыгач, кеше үзгәрергә тиеш. Кеше яхшы якка үзгәрергә тиеш. Кеше үзенең татарлыгының кадерен белергә тиеш. Татарстанның кадерен белергә тиеш. Милләт булуның, шушы бер халык булып яшәүебезнең, динебезнең, мәчетләребезнең, мәктәпләребезнең кадерен белергә һәм алайгына да түгел, алга таба да үзе дә шушы халыкка хезмәт итәргә дип дәртләнеп тирелеп кайтып китәргә тиеш. Минем очрашулардан соң. Мин балаларга шуны салырга тырышам һәм инде уйлыйм, аларның күзләре бүген бик матур гына ялтылып янып утырды, сеңдереп утырдылар, дәртләнеп кайтып киттеләр. Бу балалардан кеше чыгар дип уйладым. Укучылар Фәүзия Бәйрәмова сөйләгәнне йотылып тыңлады. Әйе, аның тормыш юлы җиңел генә бармаган, ләкин бала җилкәсе күтәрмәслек авырлыклар хакында да йөгерек тел белән әкият сөйләгәндәй сөйли ул. Бу беркемне дә битараф калдыра алмады. Мин аны кабатламас шәхес дип атыйсым килә. Һәм инде аны татар тарихында билгеле бер урын алган күренекле Сөембикә Ханбикә белән тиңләр идем мин. Мондый шәхесләр гел тумый. Алар 100 елга, 200 елга бер генә туалар. Фәүзия апа үзенең 65 еллык гомер юлында тормышыбызның барлык өлкәләрендә дә үзен сынап караган. Һәм әйтәсем килә, бу сынаулар бары тик уңышлы тәмамланган. Бик күп төрле авырлыкларга да карамастан, Фәүзия апа үзенең куйган максатына ирешә белә һәм ирешәчәк тә дип әйтәсем килә минем. Ул көчле ихтиярлы, бик белемле, барлык фәннәр буенча да бүгенге көндә дә әле без укытучылар да аннан күп нәрсәләргә өйрәнә алабыз. Олы Мәтәскә урта мәктәбендә узган очрашудан һәр ике як та канәгать калды. Бу хакта балаларның кызыксынулы күзләре һәм Фәүзия апаның мөлаем канәгать елмаюы да сөйли иде сыман. Рафилә Шәмсетдинова, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.